Бізде бүгін Темчурин проектінің шираттағы йылдызлы кунағы ул Татарстанның атказанган артисткасы, күренекле опера җырчысы һәм Темчурин театрында 18-нче, 19-нче, 20-нче, 21-нче, 22-нче майда куелачак Кара Пулат операсында баш рольне, Нәргизә ролен башкаручы Илүсә Хуҗина. Илүсә, ничек бүген бара Кара Пулатка әзерлек, тамашачыны нинди яңалыклар көтә? Гомумән, шул турыда сөйләшеп алыйк әле. Кызу эш вакыты дип әйтер идем. Беренчедән инде бу соңгы репетиция көннәре, соңгы штрихлар, образларны югары дәрәҗәгә җиткерү моментлары һәм шулай ук ниндидер сәхнә нюанслары бик матур һәм бик эмоциональ спектакльләрнең берсе дип әйтер идем. Чөнки мин инде менә үземнең образым аша күзаллавым буенча әйтүем, чөнки мондый образда булганым юк иде әле. Гадәттә мин шундый ниндидер җиңел Моцарт операларында, Сюзанна ролен җырлаган практикамнан чыгып әйткәндә, бу әлбәттә образ нык аерыла шитил мин җырлаган образлардан. Шуңа күрә мин бу рольгә инде бик җитди әзерләнәм. Шулай ук архивларда кайсы бер архивларны да күтәрергә туры килде. Гомумән Болгарда яшәгән хатын-кыз образы, аның көн күреше, шул яклардан да Нәргизәне минем ачасым килде үзем өчен, әлбәттә. Илүсә, гомумән менә белмәгән кешеләргә сөйләгез әле, нәрсә соң ул Кара Пулат операсы? Менә белгән кешеләр аны сөйли инде. Ох, Кара Пулат, Нәргизә, Илүсә Хуҗина, Артур Исламов дип әйтик инде. Менә белмәгән кеше өчен, бер дә белмәгән кешегә ничек аны аңлатырга ул Кара Пулатны? Әлбәттә, моны килеп күрергә кирәк, аны сүз белән генә аңлатып булмый. Инде менә мин үзем аның беренче куелышында, премьерасында булдым, тамашачы буларак. Һәм әлбәттә, бу опера мине елатты, уйландырды. Гомумән, бүгенге көндә безнең нинди матур тормышыбызның һәрбер минутын, мизгелен кадерләргә уйландырды дип әйтер идем. Шулай ук. Әлбәттә, бик матур сюжет, музыкасы. Илмир гомумән композиторлар арасында мелодистларның берсе. Һәм аның көйләрен инде оркестр белән җырларга үзе зур шатлык һәм бәхет. Һәм инде сез Кара Пулатка килеп, шундый матур тарихи сюжетта аның көен тыңлау һәм гомумән декорацияларда күрү бик матур, урысча әйткәндә зрелищный булачак. Илүсә, кемнәр катнаша Кара Пулатта? Минем партнерым, иң беренче партнерым, ул бик өметле, яшь, талантлы Илгиз Мөхәтдинов. Шулай ук ул өметле башкаручы гына түгел, әле ул бик яхшы актер, һәм аның белән эшләүе миңа бик җиңел, һәм минемчә безнең аның белән шундый бик матур тандем килеп чыга. Кабатланмас тавыш иясе минем коллегам Артур Исламов, аның тембры, аның характеры, аның менә бу образы бик көчле образ. Шулай ук минем ул одногруппнигым, бергә укыдык без аның белән, Денис Ханбаба. Бик яратам аны, бик хөрмәт итәм. Шулай ук кабатланмас тембр иясе, тавыш иясе. Гомумән ул андый рольләрне уйнавы бөтен кешегә бирелә торган талант түгел. Ул аны шул кадәр гармонично һәм оста башкара. Шуңа күрә бу солистларны күрергә булса да, минемчә килергә. Әз генә анализ ясыйк әле. Нинди хатын-кыз ул Нәргизә?
Біріншіден ул сабыр. Сабыр. Әлбәттә, аңа язмыш бик зур сынау бирә. Һәм бу сынауда ул җиңел юлны да сайлый ала. Ләкин ул җиңел юлны сайламыйча, авыр юл буенча китә. Һәм минемчә, инде аның образын теге урысча әйткәндә охарактеризовать итсәк, ул әлбәттә сабыр, волевая женщина. Характерлы инде. Әйе, характерлы. Нык характерлы. Илюся, сезне куркытмадымы бу рольне Гөлнар Гатинадан соң башкару? Дөресен генә әйткәндә, Нәргизә ариясын, гомумән, теге операны караганда, менә без инде җырчылар, аны ариясыннан өйрәнә башлыйбыз. Беренче ария өйрәнелә. Һәм бу ария, гомумән, бу образ сиңа ятмаса, килешмәсә, бу гомумән рольне, партияны алудан мәгънә юк. Дөресен генә әйткәндә, бу арияны бәлки мин аннан беренчерәк башкарганмындыр. Ул инде концерт чыгышларында, Илмира әле бу арияны, менә ул да әйткәндер, бәлки берәр интервьюларында, иң беренче язылган әсәр ул шушы Нәргизә ариясы булган. Һәм ул аны язу белән инде безгә тәкъдим итте. Без аны бик теләп башкара башладык. Мин, Айгөл Хисмәтуллина, шулай Гөлнар Гатина, хәзерге көндә Илмира Кәлимуллина да бик яратып башкара. Шуннан соң гына калган номерларын карый башлыйсың. Дуэтлар бар, анда гомумән ансамбльләр бар. Шуңа күрә монда әйтеп булмый ничектер бу җырчы башкарганнан соң бу әсәрне, бу рольне башкарып булмый. Гомумән андый әйбер юк. Бүтән образлар кабатлана, гомумән башкаручылар белән. Һәрберебез аңа үзенең төсмерен бирә. Тавыш аркылы, тотышы белән, бу рольгә керү белән. Шуңа күрә монда миңа гомумән аннан соң җырлау җиңелрәк дип әйтер идем. Менә сездә шунда тыйымлау бармы? Бу Кара Булат уңышка чыраячакмы? Уңыш киләчәкме? Минемчә, аның киләчәге бик зур бу операның. Ләкин бу опера бит ул музыкадан гына, мәсәлән, башкаручылардан гына тормый. Ул, мәсәлән, репертуарда булса, Казанга бик күп кунаклар килә. Аларның әлбәттә Казанга килеп татар ашларын гына түгел, татар мәдәниятен күрәселәре килә. Әлбәттә, татар мәдәниятенең иң югары баскычы мисалларының берсе. Һәм бу әсәр гомумән репертуарда булса, әлбәттә, минемчә, аның киләчәк булачак. Аны 7 елга бер генә, 2 генә күрсәтеп, аның киләчәге булмаячак. Әлбәттә, ул тарихта калырга тиеш. Мәсәлән, Нәҗип Гаязович Шиганов шулай ук үзенең алтын чәчен тәкъдим иткәч, ул бер генә куелмаган. Ул репертуарга алынган. Хәзер бик матур, мәсәлән, Резеда Ахиярованың операсы Сөембикә бара оперный театрда. Бик матур музыка. Шагыйрь мәхәббәте. Шагыйрь мәхәббәте, әлбәттә. Гомумән, безнең мәдәниятебез ул язылган 40-50 ел язылган әсәрләр белән генә яши алмый. Ул яңарырга тиеш. Илюся, менә үзеннән үзе без хәзер күчтек татар операсының бүгенге хәленә, торышына инде. Менә аны Тинчурин театрында куеп кына операны үстереп буламы соң? Бездә бит опера һәм балет театры бар. Әйе, әлбәттә. Шуны әйтәсем килә. Опера театры бар. Әлхәмдүлилләһ, бу Казан өчен бик зур сәхнә. Ләкин безнең гомумән яшьләребезне үстерер өчен, аларны операга тәрбияләр өчен, урысча әйткәндә промежуточный сәхнә булырга тиеш. Ул шулай ук булырга мөмкин. Музыкаль комедиялар аша, музыкаль спектакльләр аша, мюзикллар аша без балаларыбызны операга әзерли башлый алабыз.
Шуңа күрә минемчә Тинчурин театрынан башланган мәдәниятебез, шушы музыкаль, театраль тормыш монда карапулат куелуы минемчә бу тарихи һәм символично дип әйтер идем. Илюся, менә тамашачыга Карапулатны килеп карар өчен нинди сәбәпләр бар? Минемчә анда сәбәп кирәк түгел. Иң беренче ул гомумән килеп духовно ял итү беренчедән иң зур сәбәптер инде ул. Мин гомумән театрга барып, миндер инде ул ял итмим, ләкин монда театрга килеп яңа ниндидер дөньяга кереп чыгу, сәгать ярымлык тарих һәм ул тарихта син кереп гомумән артистлар белән шушы эмоцияларны кичерәсең. Күпме матур музыка тыңлыйсың, минемчә бу иң зур сәбәптер. Менә ничек уйлыйсың, киләчәктә татар операсы сәнгате үсәр микән? Яңа музыкант буларак, әлбәттә, моңа ышанасы килә. Аның өчен безнең бөтен нәрсәбез бар. Талантлы башкаручыларыбыз бар. Язучыларыбыз бар. Либретистлар, композиторлар бар. Яшь режиссерларыбыз бар. Барысы да бар. Безгә эшләргә генә кирәк. Безгә бергә булырга кирәк. Һәм менә Тинчурин театрының директорына бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә менә шушы моментта дип әйтим инде. Безгә шундый матур вакыйганы сәхнәләштерергә, тагын искә төшерергә мөмкинчелек бирүләре өчен. Илюся, менә гадәттә бездә шундый опера җырчылары, операга мөмкинлекләре булган кешеләр Казанда үзләренә урын таба алмыйлар. Чит илләргә китәләр, Европаны шаулаталар. Менә без сине югалту куркынычы бармы татар сәхнәсенә? Урысча әйткәндә, тәрҗемә итим инде ярар. Без чит илгә китә алабыз любой момент. Һәм кайта да аласыз, һәм кайтабыз да, әйе, аңа теләк кенә кирәк. Беренчедән, икенчедән, мәсәлән, минем шундый менә күңел халәтем, это моя потребность. Миңа татарча җырларга бик кирәк. Бәлки мин ул вакытта ял итәмдер, бәлки мин силаны бираю, хәл җыямдыр. Һәм шуны үтәсем килә, мин Алманиядә укыган чакта минем чыгарылыш гос концертымда мин Нәргизә ариясын башкардым татарча. Һәм хөрмәтле жюрига, хөрмәтле экспертларга мин инде тәрҗемә ясап, аларга бу әсәрне тәкъдим иттем. Һәм бик яхшы һәм бик җылы кабул иттеләр бу арияны. Минемчә, бу әсәр Карапулат Европада да яңгырарга бик мөмкин. Аны бик җылы каршы алачаклар татар телендә. Бу бик яхшы идеяны Европага алып бару. Әйе. Чит илдә күрсәтү. Әйе. Менә чит илгә китү буенча, гадәттә бит инде алар монда мөмкинлекләр булмагач китә. Әгәр дә ул опера театрында елга 3-4 татарча опера гына чыкса да, аларга мөмкинлек булыр иде тавышларын үстерергә, үзләрен үстерергә. Ләкин бит бездә берничә елга гына бер опера куела. Шулда бит инде аның сәбәбе. Юк, гадәттә мәсәлән җырчылар бер партия белән алар төрле театрларда шул бер партияны башкаралар. Һәм монда әйтеп булмый, хәзер самолетлар көн сайын очып тора. Ул элек бәлки күченеп китәргә туры килгәндер. Әйе, хәзер бәлки бик үк уңайлы момент түгелдер инде менә бу мисал өчен, ләкин аңа карамастан бу бик җиңел эшләнелә торган әйбер. Аңа бернинди киртәләр юк. Бүген синең Казанда спектакль, иртәгә синең мәсәлән Нью-Йоркта спектакль, 3нче көнгә синең ниндидер
бирелендә спектакль. Бу авыр әйбер түгел. Әлбәттә, моңа бик зур сәламәтлек кирәк һәм эшләү сәләте, трудоспособность дип әйтер идем. Болай минемчә бернинди дә авырлыклар юк. Илүсәйдә хәзер сөйләшик әле Илүсә Хуҗина һәм татар җыры турында. Сез авыр вакытларда, җиңел вакытларда нинди татар җырын гадәттә үзегезнең күңелдә көйлисез? Булам ул җиңел вакытлар, авыр вакытлар. Минем гомумән тормышымда җыр ул балачактан. Балачактан телевизорда кич белән генә бирелә торган берничә минутлыктыр әле ул ниндидер музыкаль сәхифәләрдә мин инде шушы әле укытучыларым Клара Хәйретдинова, профессор Клара Хәйретдинова башкаруында мин менә хәтерлим. Аннан соң Зилә Сөнгатуллина башкаруында. Шушы көйләрдә, шушы музыкаларда мин тәрбияләнгән бала буларак, җыр гомумән минем тормышымда. Һәм аны мин авыр вакытларда яки җиңел вакытларда гына җырламыйм. Гомумән минем тормышым шушы җырга инде бәлки көйләнгәндер. Аңа карамастан, инде менә мин музыкант булгач, консерваторияларны тәмамлагач, бу инде минем гомумән русча әйткәндә ответственность, шушы аларның биргән белемнәремне инде киләчәккә үземнең иҗатым аша дәвам итәргә, татар мәдәниятен үстерергә һәм мәсәлән без Илмир белән дуслар аның белән җырлар яздырабыз. Бу инде бүгенге көндәге модерн классика, ул инде романслар. Әйе, бәлки инде күп кенә кешегә аңлашылмыйдыр безнең иҗатыбыз, ләкин бу классика. Ул булырга тиеш. Аннан соң шулай ук яшь һәм өметле композиторыбыз Миләүшә Хәйруллина белән иҗат итәбез. Аның бик тирән иҗаты белән мин шулай ук сәхнәгә чыгам. Бүгенге көндә безнең Ярату дигән проектыбыз бар. Бу инде камерный иҗат, шигырь, музыка, вокал кушылган безнең шундый иҗади кичәләребез. Һәм шуңа күрә менә бүгенге көндә Илүсә Хуҗинаның тормышы ул шундый спектрга ия. Мин татар халык җырларын бик теләп башкарам, классиканы бик яратып башкарам. Ниндидер экспериментларга да вакытым җитә. Әлхәмдүлилләх, тырышам. Әлбәттә, опера инде ул минем төп иҗатым. Шуңа күрә барысын да өлгерергә кирәк. Менә үзегез яңа татар җырына нәрсә алып килер идегез? Менә сезнең кулдан килсә хәзер. Мин башкаручы гына. Әлбәттә, күп кенә безнең композиторларыбыз аның иҗатларын без сәхнәгә чыгаручы гына. Инде без үзебезнең дөньяга карашыбыз белән, үзебезнең интеллектыбыз белән сәхнәгә ниндидер яңалык кертә алабыз икән, менә шушыдыр инде безнең иң зур вложениебез. Алайса, нәрсә җитми хәзер татар җырына? Бу иң популяр һәм иң мәгънәсез сорауларның берсе, кызганычка каршы. Безнең эстрадабызда бик күп башкаручы. Бик күп башкаручы һәм бик күп тыңлаучы. Һәм һәрберсенә үзенең башкаручысы бар. Һәм һәрбер җырның үз тыңлаучысы бар. Әлбәттә. Безнең Илмир белән бик оригиналь әсәребез бар. Сакмарсу дип атала ул. Бу инде татар халык җыры Сакмарсу җырына нигезләнеп эшләнгән әсәр. Һәм аның гомумән тыңлаучылары бик аз булыр дип уйлаган идем, ләкин к моему удивлению бик күп һәм бик оригиналь, зәвыклы тамашачы. Шуңа күрә монда
Менимче барысы да бар. Берсен алып, икенчесен куеп булмый. Гомумән, ул бар. Ул инде бик зур дәрәҗә дип әйтер идем. Кайбер бар, мәсәлән, телләр, анда җырламыйлар да, анда сөйләшмиләр дә. Бездә җырлыйлар, сөйләшәләр, иҗат итәләр һәм хәтта опералар куела. Бу инде минемчә бик яхшы. Менә мин уйлыйм, сез Илмир белән бүген Татарда затлы тамашачы тәрбиялисез. Бу минем фикерем инде. Менә затлы тамашачы тәрбияләү кыенмы ул менә? Әлбәттә җиңел түгел. Без заллар җыймыйбыз. Ләкин без әкрен генә үз эшебезне эшләп, үзебезнең тамашачыбызны барлыйбыз. Мин үземнән әйтә алам, менә шул телевизорны кабызганда, мин телевизордан укытучым Клара Хайретдинованың җырлавын күреп, аңа мөкиббән китеп, мин опера иҗатына гашыйк булдым. Шуңа күрә әлбәттә Илмирның үзенең тыңлаучысы бар, минем үземнең тыңлаучым бар. Шулай әкренләп без яңа буын тәрбияләрбез дигән өметтә, һәм бездән соң, бездән дә талантлырак яшьләр, башкаручылар килер дигән өметтәбез. Менә сезнең аудиториягыз зурмы, үзегезнең фикерегезчә? Белмим. Мин аларны барысын да яратам. Алар шундый төрлеләр һәм бик күп, менә миңа күп кеше яза. Мин барысын да яратам, барысын да чакырам операга. Әлбәттә инде килә алганы киләбез дип язалар. Белмим, мин даже нәрсә әйтергә белмим, если честно. Зур дип уйлыйм, өметләнәм. Үзегезне популяр дип саныйсызмы? Юк. Менә сезгә, менә бездә бар шундый җырчылар, аларның тавышлары да әллә ни түгел, вокаллары да юк, ләкин алар зур заллар җыялар, берничә көн, атналар буе. Сезгә шул вакытта ничектер менә русча әйткәндә обидно булып куймыймы? Юк. Беренчедән, шуны әйтәсем килә, алар зур заллар җыеп, 4 көн, 5 көн концерт куя алгач, димәк, алар артистлар. Әйдәгез айырыйк артистларны һәм җырчыларны. Консерватория бетергән җырчыларны, үзешчән җырчыларны һәм артистларны. Чөнки, мәсәлән, 4 көн буе залны тотып, мин алай, урысча әйткәндә, опять-таки, зажигать итә алмыйм. Это надо признать. Әйе, минем үземнең тамашачым. Мин алар белән үземчә аралашам. Үземчә алар белән контакт салам. Һәм мин ул җырчылар каршында, дөресен генә әйткәндә, башымны иям. Афәрин аларга. Люсейдә хәзер татар теле турында сөйләшик әле. Менә сезнең үзегезгә татар теле никадәр дәрәҗәдә мөһим? Мин бу телдә сөйләшеп үстем. Мин бу телдә бик яратып җырлыйм. Һәм чит илләргә барган саен мин бу телдә җырларга тырышам, әлбәттә мөмкинчелек булганда. Һәм шундый кызык хәлләр булгалый, инде дөнья күләм классика әсәрләре арасында мин татар халык җырын башкарганда, бердә миннән сез менә бу әсәрне французча нәрсә турында җырладыгыз дип кызыксынмыйлар, татарча җырлаган татар халык җырының иштәлеген кызыксынып миннән сорыйлар. Минемчә бу телебезнең тагын да матурлыгын ассызыклый. Тагын да безнең телебез белән музыкасы кушылуы ниндидер шундый үзенчәлекле синтез барлыгын белгертә минемчә инде. Менә шушы сораулар белән, шушы кызыксынулар белән бик яратып тыңлыйлар. Сезнеңчә бармы татар теленең киләчәге? Әлбәттә бар.
мәдәниятебез булса, без бу телдә сөйләшсәк, опера булса, балет булса, театрларыбыз, спектакльләр татар телендә булса, минемчә бар. Мин гомумән оптимист һәм монда телебез үлә, телебез бетә дип мин әйтмәс идем. Илүсә, менә Тинчурин театрына элек килгәнегез бар идеме? Йөри дирегезме? Әлбәттә. Мин бик яратам бу сәхнәне, мин гомумән яратам бу бинаны, тарихи беренчедән бина. Икенчедән мин яратам аның сәхнәсен, залын, акустика. Мин инде профессиональ яктан барысын да күзәтергә тырышам. Бик яхшы акустика. Урысча әйткәндә уютный зал. Шуңа күрә мин монда җырлавыма бик шат. Мондагы спектакльләрне ничек кабул иттегез? Караганыз булдымы? Әйе, әлбәттә, бик ошады. Оныттым спектакльнең исеме Сәйдәш. Йокысызлык. Йокысызлык бик ошады. Кара урман ошады. Мәдинә искиткеч спектакль. Әдәм, әгъләм. Галәм. Әгъләм. Һәм бу спектакльләр мине тагын да якынайттылар минемчә Тинчурин театрына. Ну, менә сез сизәсезме Тинчурин театрын үзгәргән, аның аурасы хәзер генә башка? Яңа спектакльләр. Яңа спектакльләр, әйе, әлбәттә. Ләкин минемчә монда менә шушы тарихи Тинчурин йөргән, Сәйдәш йөргән залларда йөрү ул һаман да бар. Менә ул урысча әйткәндә бәйтки дух театр. Рухлы, әйе. Менә татар музыкаль әсәрләре булган бит инде элек тә, Башмагымнар анда. Зәңгәршән, Башмагым, әйе. Татар музыкаль әсәрләреннән кайсы рольләрне башкарыр идегез? Ну, җырлы булгач инде ул шул Мәйсәрәдер инде, Сәрвәрдер инде, әлбәттә. Башмагымда мин җырладым. Безнең студент чагында, безнең консерваторияның оперный студиясында куелган чагында, ләкин мин анда Сәрвәрне җырламадым. Анда Филүс Каһиров уйнады. Әйе, Филүс Каһиров һәм Айгөл Хәйри. Бик матур дуэт, бик матур башкаручылар, ләкин бу шундый мавыктыргыч проект иде. Ул бик ихлас проект иде. Чыннан да, әйе. Ул беренчедән безне артистлар буларак бик күпкә өйрәтте. Синең мондый гына роль булса да, син шушы рольдан үзеңә инде зур образ тудырып, үзеңне ача белергә тиеш берничә секунд вакытында. Шуңа күрә мин бу проектка бик рәхмәтле һәм минемчә ул үлмәс проект, спектакль дип әйтим инде, музыкаль комедия һәм ул дәвамлы булсын иде. Аны куйсыннар иде. Минемчә аңа тамашачы бик теләп килер иде. Менә һәркемнең дә бит инде үсәсе килә, яңа рольләр аласы килә. Менә халыкара опералардан нинди арияларны башкарыр идегез? Ариялармы, рольләрме, образлармы? Рольләр. Рольләр. Беләсезме, мин аның турында уйлаганым юк, чөнки шуны әйтер идем, запрос булганда аңа инде туа ниндидер тәкъдим булганда, получается, тәкъдим. Менә шушы отклик. Аны инде син үзеңә кигертеп карыйсың, бу сиңа килешер иде микән, бу образ яки юкмы? Инде шуннан соң бәлки ачылып, бу яки теге арияны карап, син шуннан соң инде нәтиҗәләр ясыйсың. Әйе, бу образны мин тудыра алачакмын. Мин бу образга килешермендер дип. Белмим. Барбыр. Ну, җыр сәнгатендә бармы үзегезнең тагын хыяллар, планнар? Беләсезме, бүгенге көндә бәлки еллар, 10 елларга планнар төзү бик Иртәгәгә, бер көнгә. шул әйе менә иртәгә белән яшим.
Менә дөресен әйтәм, мин теге ни түгел, в облаках не витаю, шуңа күрә бүген бар икән мин аны эшлим. Гомумән, планнарыбыз бар, эшлибез шушы юнәлештә. Әкрен генә үзебезнең иҗатыбызны тамчылап күл җыярга иде. Тамчыдан күл җыела. Әйе. Иртәгә Кара Булатның репетициялары буламы? Әйе, иртәгә була. Сәхнә репетициялары иң авыр репетицияларның берсе дип әйтер идем. Чөнки анда без бер-беребез белән генә әле аралашып кына түгел, безнең бит әле Кара Булат бар үзе. Аның белән дуслашырга кирәк. Аның күп ишекләре, аның күп баскычлары һәм шушы Кара Булат белән безгә бергә булырга кирәк. Бер атнадан премьера якынлашкан саен нинди сездә дулкынлану бармы? Дулкынлану бар, әлбәттә. Беренчедән ул тамашачы белән күрешү дулкынлануы. Икенчедән, менә бу образда әле бит беренче чыгуым һәм бу очрашуыбыз ихлас булуын телим. Сезнең өчен менә бу 18 майда премьерада кем булачак төп тамашачы? Менә бер-ике кешене. Кем өчен сез җырлаячак? Әйе. Барысы өчен дә җырлыйм. Минем ниндидер конкрет кешегә мин башкармыйм. Мин һәрбер кешегә башкарам. Һәрбер тамашачы хөрмәткә лаек һәм алар безне хөрмәт итеп килгәч, без инде әлбәттә хөрмәт итеп алар өчен башкарырга тиеш. Укытучылар алдында бармы шундый җаваплылык хәзер? Менә алар киләчәкме операга? Әлбәттә киләләр. Әлбәттә профессорым Клара Хайретдинова киләчәк. Аның белән элемтәдә аралашабыз. Менә хәзер сезнең белән эфирдан соң мин аның янына йөгереп килергә планлаштырам. Тиз генә аның белән дә консультироваться итү, образының тирәнлеген вокалда чагылдыру, бүтән менә бу төсмерләрне шундый кропотливая работа дип әйтер идем. Люся, менә безнең сөйләшү ахырга таба якынлаша. Тамашачыларга теләкләрегезне әйтсәгез, без шуның белән саубуллашыр идек әлегә. Әлбәттә инде 18-19, 21, 22-сендә күрешәчәкбез инде. Әйе. Әлбәттә күрешергә теләр идем. Безнең туды менә яратып башкарган операбызны күрүләрен телим. Һәм бу безнең күрешләребез ешрак булуын телим. Килегез, көтеп калабыз. Рәхмәт, Люся. Исән сау булыгыз. Булдымы?